галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә, Аллаһының илчесенә, күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз. Аллаһның әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ани Кәримдә бик күп аятләрдә безне тақвалыкка чакырды. Һәм шуларның берсендә нәрсә диде? Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатih. Эй иман китергән бәндәләр, мөминнәр һәм мөминәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Ул куйган шикләрне саклагыз, харамнарга кирмәгез. Вала тамутунна илля ва антум муслимун. Һәм үзегезнең мөселман булуыгызны, мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Раббыгыз хузурына кайтудан сакланыгыз, диде. Раббыбыз Аллаһ безне юктан бар кылды. Безне шушы җир өстенә урнаштырды. Һәм без адәмнәргә иң зур байрак, иң зур вазифа тапшырды. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Җиннәрне дә, кешеләрне дә мин юктан бар кылдым бер генә максат белән, диде. Ул да булса бер миңа гыйбадәт кылсыннар өчен, диде. Аллаһ Тәгалә безне юктан бар кылды гыйбадәт кылу өчен. Бөтен тирә-юнне ул юктан бар кылды безнең өчен. Шуңа күрә Аллаһның китабы Коръән нәрсә ди? Без таптап йөргән җирдә, без аның астында яшәгән күктә, без яшәгән планета гына түгел, галәмдә булган һәр йолдыз, һәр планета, без белгәне, белмәгәне, Аллаһ Коръәндә нәрсә диде? Все это я создал для вас, диде. Алар безгә создают условия, чтобы мы несли самое великое знамя. Мы рабы Аллаха, и мы должны поклоняться ему. Менә шушы вазифаны үтәсеннәр өчен бөтенесе безгә хезмәт итә. Аллаһу ллази саххара лакум ма фис самавати ва ма фил ард. Аллаһ Коръәндә нәрсә ди? Аллаһ сезгә хезмәткә тапшырды. Хезмәт иттерә сезгә ди. Ма фис самават, күктә булган бөтен нәрсәне. Анда без яшәгән, без күргән җир шары, кояш, йолдызлар гына түгел, бөтен галактикалар безгә хезмәт итә. Ва ма фил ард, һәм җирдә булган бөтен нәрсә сезгә хезмәт итә, диде. Әле хезмәт итү генә түгел. Җир һәм күкләр, алар арасында булган биек таулар, ышык-кырые булмаган диңгез һәм океаннар, басу кырлар, урманнар безгә көнне-төне биек Раббының барлыгын һәм берлеген сөйли. Әйе җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең шиксез хикмәте, аның иге шиге булмаган көч кудрәте, аның шиксез рәхмәте хакында җирдә һәм күктә булган бөтен нәрсәләр безгә вагаз сөйлиләр. Ләкин ул вагазларны күрә белергә, ул вагазларны ишетә белергә, шулардан гыйбрәт алу өчен ансына да Аллаһтан тауфик кирәк. Аллаһ тауфик бирмәсә, аларның берсен дә күзең сәламәт булса да күрмисең. Маңгай күзе кирәк, күңел күзе кирәк. Аллаһ Тәгалә Әл-Имран сүрәсенең 190-нчы 191 аятларында әйтә: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна фи халқис самавати вал ард ва ихтилафил лейли ван нахар
ла аят ли улил албаб дейді. Дұрыслықта дейді. Жер һәм көкләрнең юктан бар кылуында дейді. В сотворении небес и земли дейді. Вахтилафил лейли ван нахар. Күн белән төннең алышынуында. Әгәр дә 7-нче гасырда сахабалар, ул заманда яшәгән кешеләр жер һәм күкне көн белән төн алышыну бер төрле итеп белсәләр, бүген без беләбез аны икенче төрле. Без аны бүген тагын да тирәнрәк күрәбез. Чөнки көн белән төннең алышынуы былай гына түгел икән. Без яшибез түгәрәк җир шарында икән. Ул җир шары әйләнә икән. 24 сәгать эчендә ул әйләнеп чыга икән. Һәм кояш юнәлеше белән ул кояш чыга офыктан, ул зәвал зенитка җитә икән, аннан икендегә китә, аннан ахшам була икән. Менә шулай итеп без бүген бу аятларны тагын да күбрәк белергә, тагын да күбрәк өйрәнергә тиешбез. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Җир һәм күкләрнең юктан бар кылуында, көн белән төннең алышынуында ди, бик зур гыйбрәтләр бар ди. Есть знамение ди. Кем өчен? Акылы булганнар өчен ди. Кемнең баш эшли? Акча санарга гына түгел баш, җәмәгать. Ниндидер дөнья куу өчен генә түгел, Аллаһ Тәгалә акылны, зиһенне бирде, фикерләп, хакыйкатьне күрү өчен. Хакыйкатьне күрү өчен Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла та'мал абсар, валакин та'мал кулуб аллати фи судур". Не слепы глаза ди, а слепы сердца ди. Кешеләрнең күзләре күрә, күңелләре сукыр. Шуңа күрә акны карадан айыра белмиләр. Гаделлекне зулымлыктан айыра белмиләр. Әллә нинди зур-зур эшләрдә бәлки эшлиләрдер. Ниндидер зур-зур проектлар алып баралардыр. Хакыйкать, гади хакыйкатьне 7-нче гасырда шүлдә сарык көткән бәдәви күргән хакыйкатьне күрмиләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ли улил албаб", аң ияләре, акыл ияләре өчен зур дәресләр бар ди. "Аллазина язкуруна Аллаһ" ди. Һәм менә бу шушы нәрсәләрне күрә белгән акыл ияләре ди, алар Аллаһны искә алып яшиләр ди. Они не забывают о нем. Они поминают его һәр вакыт, кыяман, баскан хәлдә дә. Ва куудан, утырсалар да Аллаһны искә алалар ди. Ва ала джунубихим, яң башларына ятсалар да ди, на своих боках ди, алар Аллаһны искә алалар ди. Ва ятафаккарун ди, и размышляют ди. Алар уйлыйлар ди, нәрсә турында? Фи халқис самавати вал арди. Каралы, менә бу күкләр ничек яратылган икән? Каралы, бу болытлар ничек шулай йөри икән? Ничек итеп менә бу кояш офыктан күтәрелә икән? Менә бу аятлар безне нәрсәгә чакыра? Без гыйбадәтебезне дә кылабыз, намазыбызны да укыйбыз, ләкин намаз беткәч без карыйбыз күккә, җиргә, үсемлекләр дөньясына, хайваннар дөньясына. Аллаһның дине безне япмый. Ул безнең зиһенебезне томаламый, томана ясамый ул бездән. Аллаһның дине безне табигатьтән, галәмнән айырмый. Киресенчә ул безне галәм белән яшата. Ислам кешене шикләми. Бүген кайбер кешеләргә ислам турында әйтсәң, одни ограничения. Кай вакыт бездә шулай гына ислам турында сөйли беләбез. Это нельзя, то нельзя, туда нельзя, сюда нельзя. Ислам ул хуррият. Ул сине киресенчә ача. Ул сине бөтен галәмгә җая. Ләкин моны аңлый белергә кирәк. Һәм сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям шушы 2 аят, күкләр, җирләр турында булган 2 аятны һәр вакыт укый иде. Кат-кат кабатлы иде. Уйлап, фикерләп утыра иде. Төнге намазларда шуны кабатлы иде. Абдулла ибн Габбас радиллаһу анһу әйтә, бер вакыт Мәймунаның өендә пәйгамбәребез белән бергә кундык ди. Ул төнне белән турып утырды ди. Күккә карады ди. Һәм шушы аятларны укый башлады ди. Инна фи халқис самават, воистину в сотворении небес и земли есть знамение для размышляй. Төнне уянып,
Күккә карап шушы аятны укып утырган. Мына Абдулла ибн Габбас әйтә, Имам Бухари Адабул Муфрадта китерә. Икенче бер хадис. Берничә сахаби Пәйгамбәребез үлгәннән соң киләләр Айша янына. Һәм әйтәләр: "Я Айша, менә ди сөйкле Пәйгамбәребез белән бәйле ди. Иң гаҗайып ди, вот самый удивительный бер әйберне сөйләле безгә ди." Һәм Айша аларга еш кына шулай Пәйгамбәребез турында сөйләп утыра торган булган. Шуннан соң Айша әйтә: "Бер вакыт ди, Аллаһның илчесе белән төнлә йоклап ятканда, ул урыныннан тора башлады ди. Мин аны җибәрмәскә тырыштым ди. Хатын, кыз, ирен ярата, ире кочагында булырга тели. Шуннан соң әйтте ди, мин торам дип әйтте ди. Шуннан соң Айша әйтә: "Минем ди синең белән буласым килә ди", дип әйттем ди. Шуннан соң: "Юк, мин торам", тәһарәт алды ди. Һәм намазлыкка басты ди. Беләбез, Пәйгамбәребезнең өе хәзерге Мәдинәдә нәрсә? Мәчет эчендә, шулай бит, кырда гына мәчет. Шуннан соң Аллаһның илчесе кыямда ди, Коръан укый башлады ди. Һәм Коръан укыганда шушы аятларны укыды ди. Укыды да туктап калды ди. Уйланып торды ди. Тахаҗуд, төнге кыям, Пәйгамбәребез укый: "Воистину в сотворении небес и земли ди, есть знамение ди". Һәм елый башлады ди. Елый башлады ди. Башта мин күрдем ди, аның күз яшьләре йөзеннән төште ди. Аннары соң мин күрдем ди, аның күз яшьләре сакалын чылатты ди. Аннары соң мин күрдем ди, аның күз яшьләре сакалыннан тама башлады ди, басып торган җиренә ди. Менә шулай иттереп, җәмәгать, Аллаһның шушы бийек аятларын укып, сөйкле Пәйгамбәребез галәм турында уйлана торган булган. Аллаһның бийеклеген шушы галәм аша күрә торган булган. Һәм ул буларны укыганда ди, Билал килеп җитте инде ди, иртәнге намазга азан әйтергә ди. Азан әйтергә. Һәм ул намазын бетергән, намазга басыр алдыннан нәрсә дип әйтте ди? Мин аңа әйттем ди: "Я Расулаллах, шул хатлык ник күп кыямнарда торасың, үзеңне шул хатлык интектерәсең, син бит инде былай да җәннәттә, Аллаһ синең бөтен гөнаһларыңны кичерде" ди. Шунда ул миңа әйтте ди: "Афала акуну абдан шакура". Аллаһ Тәгалә миңа шундый бийеклек биргән икән, рәхмәтен биргән икән, мин бит аңа шөкер итәргә тиеш ди. Һәм лaqad назалат алайя лейлатал ая ди. Бүген төнлә миңа аят инде ди. Миңа Аллаһтан аят инде ди. Кем шушы аятларны укып ди, шулар турында фикерләмәсә ди. Кто прочитает эти аяты и не будет размышлять о величии этих аятов ди, горе ему ди. Вайлун лаху ди. Хасрат ул кешегә ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез шушы аятларны укыды ди. Инна фи халқис самавати вал ард. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең галәмендә булган һәр махлук это создание. Каждое создание день и ночь рассказывает нам о Создателе. Әгәр дә күрәсең икән, күктәге айны ай сөйли сиңа, ул айны юктан бар итүчене. Әгәр дә табигатьтә күрәсең икән бер хайванны, бер кошны, диңгездә бер балыкны, ул сиңа вагыз сөйли, үзен юктан бар итүчене. Шуңа күрә өйрәник, давайте научимся смотреть на Вселенную через призму Корана и Сунны. Мөселман итеп күрергә кирәк. Каядыр лабораторияларда утырган, көне-төне физиканы, химияны, башкаларын, астрономияны өйрәнгән телескопларга кара, әмма һаман иман китермәгән имансызларның күзе белә карамыйк галәмгә. Пәйгамбәребез өйрәткән юл белә карыйк. Каждое создание рассказывает нам о Создателе. Кай вакыт без имамнардан сорыйлар: "Ә менә сез кая карап гыйбадат кыласың? Нигә монда берәр сурәт элеп куймыйсыз? Мөхәммәд пәйгамбәрнеме, башканымы?"
Biz aytamiz, Allohni bu dunyoda ko'rib bo'lmaydi. Eng baxtli, eng buyuk darajalarga minganlar Allohning didorini ko'rurlar jannatda. Jannatda ko'rurlar, lekin bu dunyoda har bir gunohkor bandar nik ko'riga teyish Allohni. Lekin biz Allohni ko'ramiz. Onun произведенияларында. Biz Allohni ko'ramiz, onun mahluqlarında, onun g'alamida, onun tabiatında biz Allohni ko'ramiz. Kuzgiga qarag'ash o'zimizni ko'rganda. Nishig etib Alloh taolo va fi anfusikum de znamение в вас самих de. Kuzgiga qaraganda kim senga bu yuzni berdi? Kim senga bu ko'zlarni yaratdi? Kim senga bu quloqlarni berdi? Nega ol quloqning birisi mang'ayingda, ikkinchisi o'rinda tugul? Alar har birisi o'z o'rinda. Kim senga mana bu tanni berdi? Kim senga bu qo'llarni, barmoqlarni berdi? Shunga ko'ra Alloh narsa dey. Ищите мои знамения в вас самих dey. Kuzgiga qarag'ash sen alhamdulillah deb Allohni zo'rlarga teyish. Ham mana bu jamoat Allohning o'zi turunda bizga so'ylagan va'zi. Hatto Qur'onni ochig'iz, o'ylag'iz. Qur'onda Alloh o'zi turunda ikki turli usul aша сөйлейdi. Использует два метода, чтобы рассказать, познакомить нас с самим собой. Бар oyatlar turdan turi Alloh turunda сөйлейdi. İhlas surasi. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid va lam yulad. Ayya bu Alloh turunda söyleydi. Ayatul Kürsi. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. La ta'khuduhu sinatu va la nawm. Turdan tur Alloh turunda söyleydi. Lekin bunday oyatlar bigas. Bir ko'p oyatlarda Alloh o'zi turunda söylemiyor. Onun mahluqlari turunda söyleydi. Lekin ne için ol bizga o'zining mahluqlarini söyleydi? Chunki har mahluq bizga Allah turunda söyleydi. Şuna ko'ra Alloh Qur'onda bir ko'p söyleydi. Yer ham ko'klar, qarasang astronomiya shu qadar ko'p. Okeanlar, dengizlar turunda söyleydi. Tog'lar turunda söyleydi. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat? Неужели люди не смотрят на верблюда, как он был создан? Alloh taolo aytadi: "Va ila as-samai kayfa rufi'at?" Nishig etib ko'klarni Alloh ko'targan, nishig etib yerlarni jaygan, nishig etib tog'larni tizgan. Agarda tafsir o'qisang, ko'rasan, bunda bu приrodоведение darsi, bu biologiya darsi, bu astronomiya darsi. Lekin har birisi bizga so'yli Alloh turunda. Ham g'olimlarimiz narsa deganlar. Вот эта вселенная, в которой мы живем, это великая книга, книга, раскрытая книга, которую читают представители всех наций. Қарағыз, Аллах ашып қойған китап ғалам. Аны оқыр үшін ғарапша үйренерге керек ме? Жоқ. Мына медицинаны үйрене башласаң, латин тілін үйренелер. Мұны оқыр үшін айрым тіл үйренерге керек ме? Мұны бүтін тілде де оқырға болады. Құяшның Аллахның бейік мұғжизасы екенін білер үшін ғарап тілін білу, рус тілін, татар тілін білу шарт түгел. Аны бүтін әлі алайғына түгел, бүтін заманалардан оқи алғандар. Бүтін заманнардан оқи алғандар. 1000 ел елікте оқығандар бұл китапны. 1000 елдан соң да оқияшақлар. Бір уақыт Сочиға барғаш, кеттім ақшамға. Қызғаныш, Сочида мәшіт жоқ, мен кеттім деңгіз бойына. Не үшін? Чөнки Сочида құяш бик матур байы. Анда күн сайын деңгіз үстіне байы құяш. Шундан қарап тұрам, кішілер жиылалар құяш байығанны қарарға. Бір апа, бір 70 яш тирәсе сұқланып құяшқа қарап отыра. Қырында анығын үйертіп жібергенler, башын қатырмасын үшін аңа нәрсе берген? Телефон. Анығы мүкиббән кетіп телефонда, әби мүкиббән кетіп, яқшы көре біле, құяшның байығанын қарай. Шында башыма шындай ой келді. Субханалла. Телефон 20 елілік балаларны телефон білен түгіл башқа бір біле алдағанlar. 100 елілік, 200 елілік башқа бір біле алдағанlar. Құяшның матурлығы бір қошанда ескірмеген. 100 елілік біздің әби бабайлар шулық құяшқа қарап сұқланғанlar. 500 елілік қоя қарағанlar. Телефонлар жоқ, машиналар жоқ, қазіргі yollar
Хәзерге инфраструктура, цивилизация юк, ләкин кешеләр кояшка караганнар. 1000 ел элек кая караганнар? 5000 ел элек шул ук Аллаһ биргән табигатькә кара. 1000 ел элек, 1000 елдан соң кая караячаклар? Менә ул баланы алдаган телефон 20 елдан соң ул башка төрле булачак. Мин белмим, ничектер һавада булырмы, Аллаһ белә. Ләкин без бүген караган кояш 20 елдан түгел, 1000 елдан соң да шулай булачак. Чөнки Аллаһның матурлыгы искерми. Аллаһ Тәгалә безгә һәр вакыт бирә. Һәм сүземне тамамлыйм шуның белән, карагыз. Безнең көндәлек гыйбадәтләребез дә безне нишли? Шушы табигатькә илтә. Бүген ул намаз вакытын каян карыйбыз? Телефоннан карыйбыз. Телефон булмаган. Кайчандыр кояш сәгате торган, безнең авылда кояш сәгате торган. Әйтәләр бабайлар, менә монда уйды ул дип. Кояш сәгатенең күләгәсе белән икенде өйләне билгеләгәннәр. Иртәнге намазны чыгып кая уфуктан караганнар. Аклык, кызыллык, ястүне уфуктан караганнар. Карагыз, бер яктан проблема нинди булган? Ислам килгәч, мәҗүсилек, кояшка табынганнар. Икенче яктан 5 намаз безнең шахадат кәлимәсеннән соң кала. Иң беренче урында 5 намаз нәрсә белән бәйле? Кояшның йөреше белән бәйле. Кешеләр көне-төне кояшка караган. Хәтта Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Кояш чыкканда, байыганда намаз укыма диде. Шайтанның мөгезе чыккан вакыт без кояшка табынмыйбыз. Ләкин һәр намазыбыз кояш белән. Кояшын таң беленде, Аллаһу акбар, иртәнге намаз. Кояш сөңге кадәр күтәрелде, духа намазы, ишрак намазы. Кеше кояшка карап утырган, сөңге хәтлек күтәрелгәч. Зәвалдан әз генә китте, таякның күләгәсе арта башлады, илә кирде. Кеше кояшка караган. Икенде күләгәсе 2 тапкыр булды безнең мәзһәбтә. Кайсыдыр мәзһәбтә бер күләгә, икенде булган. Кояш байыды, акшам җиткән. Мөселман кояш табигать белән яшь. Ураза айны ничек билгеләделәр? Яңа ай чыкты, көтеп торганнар. Чыгамы, юкмы? Чыкмады, күренмәде. Димәк 30 көн саныйбыз. Күренде икән 29дан китәбез. Тулы ай, полнолуние төннәре, көндез 13-14-15 ураза сөннәт, көтеп торганнар ай тулганны. Үзенең яңа айның үз догасы бар. Тулы айның үз догасы бар. Карагыз. Карагыз, хәтта яңгыр яуганда Пәйгамбәрбез чыгып җилкәсен менә шушылай ачкан. Аллаһы Тәгалә җибәргән сулар минем җилкәмә тия бит дигән. Яңгырда да Аллаһның рәхмәтен күргәннәр. Шуңа күрә ислам кешене галәмнән алып, табигатьтән алып, изолировать итми. Киресенчә без в гармонии яшибез шушы галәм белән. Әмма ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, менә моны күрә белү өчен моңа тауфик кирәк. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алар ди «Захиран минал хаяти дөнья». Алар ди күрәләр дөньяның тышын гына ди. Бүген күпме профессорлар астрономия өлкәсендә, медицина өлкәсендә, башка өлкәләрдә алар күрәләр аның тышын гына, нигезен күрмиләр. Ни өчен бик күп наука фәннәрнең нигезендә ислам? Почему ислам был основателем? Мусульманские ученые основали. Вот что они говорят? Все будут одеяло на себя тянуть. Медицину основали мусульмане. От этого история никуда не уйдет. Астрономию сохранили мусульмане. В советской книге мы в советской школе изучали это, что астрономия погибла, но мусульмане появились и сохранили. Почему мусульманские ученые изучали медицину, химию, алгебру и другие? Потому что Коран воодушевлял их к этому. Коран никогда не говорил: встань, сядь, поклонись. Нет, он не ограничивался. Коран всегда призывал нас жить в гармонии со Вселенной. Так же, как в этом аяте Аллах приказал нам совершать намаз, вот в этом аяте Аллах приказал нам: посмотри на то, что на небесах и на земле. Изучай астрономию, другие науки. Вот шуңа күрә ислам аның бийеклеге шунда булган. Каядыр кайбер диннәр еретик дип аларны яндырганнар фән галимнәрен, ислам күтәргән. Шуңа күрә бүген дә безнең бийеклегебез, әгәр дә без җирдә күктә булган әйберләрне күрә белеп, шулардан вагаз күреп яшәсәк,
Alloh taolaning rahmati, dinimizni de Allohning oyatlarida ko'rishakmiz. Barakallohu lana va lakum fil Qur'anil azim va nafa'na bil ayati va zikril hakim innahu huval ghafurur rahim.